Ике гаеттән бөек. Җомга көннең әҗере. Мәчеткә юнәлә юллар бер Аллаһның әмере. Ашыгыгыз ди намазга, изге җомга сәгате. Алгы сафларга тезелеп, Тыңлыйк хөтбә, вәгазьне. Һәр җомгада ачык ишек. Аллаһ йортына атла. Онытмагыз, фарыз гамәл. Яше карты иратка. Ике җомга арасында кылган ялгыш хатага гафу сорыйк, тәүбә итик, сәҗдә кылып Аллаһка. Вәгазь белән күңелләрне Иман нурына күмеп, җыелыша мөселманнар. Бер-берсенә сәлам биреп. Җомга көннәре мөбарәк булсын.